Татарстан Республикасы Президент Рустам Нургалиевич Минниханов тарафынан да кабул итү мәҗлесе булды. Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе бүген кунакларны татарча сәламләде. Якутиядә хәзер 11 меңгә якын милләттәшебез яши. Аларның туган як дип аталучы иҗтимагый оешмасы 1990 елдан бирле эшләп килә. Татарча сөйләшәбез, сабантуйларны барабыз. Татарлар оешмасы җитәкчесе Игорь Халиловның әти-әнисе Татарстанның Балык бистәсе районыннан. Тормыш җиләре аларны Якутиягә алып китә. Татар телен әбисе өйрәткән. Якутиядә яшәүче милләттәшләребез белән туган телне саклауда зур эш алып баралар. Бездә хәзер бар офис, и без анда татарча чай эчәбез, әбиләр белән, бабайлар белән. Алар безгә әйтәләр, ничек аларны тормыш. Татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен курсларда ачылган. Анда теләгән һәркем йөри ала ди җитәкчеләр. Бөтен Татар конгрессы Мәгариф министрлыгы тарафыннан телне өйрәтү өчен укыту программасы дәреслекләрдә җибәрелә. Без Татарстанның ярдәмен тоеп яшибез диләр. Вы нас не забываете, и это чувствуется. Флорида Бахавиева ире белән Якутиядә 33 ел яшәгән. Аларны анда яшь белгеч буларак җибәрәләр. Татарлар белән бик дустырдык диләр. Татарлар җыелып, шулай вакытны үткәрә идек. Безнең бәйрәмнәрне үткәрә идек. Безнең национальный ризыкларны пешереп килә идек. Ике республика җитәкчелеге аралашу нәтиҗәсендә Якутиядә федераль сабантуен үткәрү теләге барлыгы ачыкланган. Әлегә көне билгеләнмәгән. Подняли вопрос о том, чтобы провести федеральный сабантуй в Якутии. Было поддержано. Саха Якутияның Татарстандагы вәкиле татар егете сайлану ике республика арасындагы хезмәттәшлекне тагын да ныгытачак диләр. Бүген Рамил Закировны татар халкы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләделәр. Татар конгрессының медален тапшырырга Башка кунакларга да ТАССРның 100 еллыгы уңайнан чыгарылган китаплар һәм татарларның стратегиясе бүләк ителде. ТНВ планета, Шаян ТВ, ана теле һәм Татарстан тудырган шартлар, мөмкинчелекләрнең кулланулары турында һәм бу эшнең кирәк икәнлеген һәм алга таба да аның нәтиҗәсе бар икәнлеген алар инде дәлилләп исбатлап күрсәтте. Увидели очень много. Бүген үзебез өчен бик күп тәҗрибә топладык. Алга таба да хезмәттәшлекне дәвам итәргә телибез. Конгресс эше дә дөрес итеп оештырылган. Без бу алымны чит җирләрдә яшәүче милләттәшләребез белән элемтәләрне ныгыту өчен кулланырбыз әле. Киләсе елга Якутия үзенең 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Бу мөһим чара уңайнан кунаклар үзләрендә Татарстан көннәрен үткәрү тәкъдиме белән чыктылар. Гүзәл Алимова, Шопан Касымова, Гадел Мендубаев, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.